Сабантуй, в чем суть? Здесь вот эти соревнования, они для всех возрастов и для всех групп населения, понимаете? Для бабушек, для девушек, для женщин, для детей, для мужчин, для ребят. Yırak tarihtan ile danlara, dastanlarda yaşıyor alıpları. İlge kilgende düşmanı yavları, biline bilmedi Tatar uları. Al bilenden güderip sal, biz Tatar'ın asıl yigitleri. Meydanı tutabız bir mi birlerini, batırlardan hurra illerini. Менә бүген Сабантуй көне. Ул бит бәйрәм ул. Менә безнең бит татарлар ул Сабантуйны олимпиада кебек көтеп тора. Менә без бәләкәй чакта яхшы киемнәр аладыр идек. Шул яхшы киемнәрне Сабантуйга киядер идек. Сабантуй шуңар ул шундый иң зур бәйрәм татар милләт өчен. Менә милләт оңнарга тиеш, татарлык рух күтәрә торган, иман күтәрә торган шундый бәйрәм бу. Батырға болон, Қымыз һәм Шекшек Саха Республикасының Якут шәһәрендә 25-нче федераль Сабантуй үткәрелде. Елдагыча бәйрәмне оештыру Түбән Камага ышанып тапшырыла. Кунаклар илнең 50 төбәгеннән килә. Мы рассказываем местным жителям про нашу культуру. Федераль Сабантуй дегенде безгә инде зур горурлык һәм игътибарлык дип әйтәбез. Бүген көндә аны Нижекамск муниципаль берәмлеге алып бара һәм менә аларның әзерлекләре югары дәрәҗәдә һәм сыйфатлы дип әйтәсем килә. Шын күңелдән сезне барыгызны да бүгенге зур бәйрәм белән котлыйм. Айларга гына барсак та җиңү безнең кулларда, бар йөрәктән тырышабыз батыр сүзен акларга. Бала чактан милли көрәш йөрәгемә уелган. Теләгеңә ирешерсең шын күңелдән тырышсаң. Кайларга гына барсак та җиңү безнең кулларда, бар йөрәктән тырышабыз батыр сүзен акларга. Кайларга гына барсак та җиңү безнең кулларда, бар йөрәктән тырышабыз батыр сүзен акларга. Көрәш бит ул уен түгел, шын егетләр сынавы. Шул батыр дигән исемне авыр шул яулавы. Кайларга гына барсак та җиңү безнең кулларда, бар йөрәктән тырышабыз батыр сүзен акларга. Кайларга гына барсак та җиңү безнең кулларда, бар йөрәктән тырышабыз батыр сүзен акларга. Кайларга гына барсак та җиңү безнең кулларда, кырыш кебек шын батырлар бар Татарстанда. Кайларга гына барсак та җиңү безнең кулларда, кырыш кебек шын батырлар бар Татарстанда. Кырыш кебек шын батырлар бар Татарстанда, бар туган ягымда. Очень рад, что получилось сюда приехать, так далеко и выиграть. Очень рад этому. Пока еще не осознал, через пару дней все осознаю, еще придет осознание, поэтому просто рад я этому, что приехал сюда. Не первый раз, это 16-я машина уже в своей карьере, поэтому каждым разом больше радуется. Очень именитый, вот, начиная с Павлика Черноградского, самый именитый масс-рестлер. Ну и все остальные вот, чемпионы республики, чемпионы России, чемпионы мира. Батырлар килә, батырлар китә, алмашка килә, лайыклы дәвам,
Tanımasın jırlar Görülesin meydan Küş gayret ingen bizge Xudaydan Al sülgününü Sal biline Biz küreşler Batar ilenenen Bizde yegitler Elle bulganını Batırlar bitmez Doğan jirimde Qaysı yaqdan değil sırasan eğer Biz bit Qazandan Tataristandan Babamlardan Düşkeni bu jiger Batırlar gile bir gez meydan Al sülgününü sal biline Biz güreşler batar ilinden Bizde yegitler elle bulganını Batırlar bitmez doğan jirimde Al sülgününü sal biline Biz güreşler batar ilinden Bizde yegitler